Бу көн килеп җитте. 5 октябрь укытучылар көне бит. Әйе шул, без барлык укытучы апаларыбызны, укытучы абыйларыбызны да әлеге һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбыз укытучылар турында булачак. Алар турында мин Наилә Славина, мин Әминә Әхмәтҗанова Һәм мин Чәчкә сөйләшәкбез. Якынрак килегез. Без башлыйбыз. Күңелсез яңалык. Азали Зарипова безнең хит парадыбыздан төшеп кала. Бер дә моңайма Азали. Сине кабат көтеп калабыз. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бездә яхшы яңалык. Премьера Рәйхан ансабле. Каршы алабыз. Амелия Фатхиева үзенең сыйныфташлары белән бергә укытучыларына теләкләр язылган зур плакат бүләк иткән. Укытучылары хәтта бу плакатны күреп еллап җибәргән шатлыгыннан. Шәп бүләк. Амелия Фатхиеваны тыңлыйбыз.
Кояшлы таулар иле акмамыктай тузганак. Минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзәннәре, зәңгәр күзле күлләре. Туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләрен. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барасы да әле барасы. Син тәкәдә. Туган якта һәркем миңа җәндә газиз тоела. Кичләремдә учларыма күктән йолдыз коела. Туып үскән бишегем син, очыр өчен канатым. Ватанымның тәүге көнен мәңгегә дип ярадым. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барасы да әле барасы. Син тәкәдә. Син тәкәдә. Мин искәч укытучы булсам, татар теле укытыр идем. Зур мәктәп ачар идем. Бу бик әйбәт фикер. Хыялларың чынга ашсын. Хит-парадка әйләнеп кайтыйк. Җәмилә Асадуллина җырлый анда. Җир шары шундый зур, мәңгелеген елгалар. Тик бездә иң матур инешләр агалар. Һәркемгә туган як, бер генә, бер генә. Син туган җиренә, кадерен белгәнә. Дөньяда кошлар күп, җырлары танышлар. Тик туган ягында кадерле тавышлар. Һәркемгә туган як, бер генә, бер генә. Син туган
Наилә, синең иң яраткан, иң хөрмәт иткән укытучың кем? Ул укытучы белән булган берәр кызык хәл сөйләде. Бер вакытны рус теле укытучысы шаян егетләре безгә түзә алмыйча дәрестә үк дугалар укый башлады. Ахырдан бергәләп көлештек билгеле. Киләсе йолдызыбыз төшкенәдә төшкенә. Ул Айдинә Хәбибуллина. Ул әле мәктәпкә бармаган, ә шулай да укый, яза белә. Афәрин генә дияс кала. Кадрле бастырасың, әймә бір сені әбікәем,
Сафина Мингазова вокал укытучысы ярата. Шуңа күрә ул бик хисләнеп җырлый. Сафинаны тизрәк тыңлыйсы килә. Әлинә Фахрутдинова әле быел гына 1-нче класска укырга керде. Класс җитәкчесе аңлыккан, дәресләр бик кызык ди ул. Алинәне тыңлыйбыз. ТМТV Production белән берлектә төшерелгән клипны карыйбыз. Сандугач тутайым, телен ничек утайым,
45 минут буена нәрсә сөйләргә була? Укытучы кешеләр белә. Алар укучыларга билим бирәләр, шуңа күрә аларны хөрмәт итәргә кирәк. Ә хәзергә игътибар экраннарга. Кадрия Җәләеваны тыңлыйбыз. Йөрәкләр җилкәнә, кычкырып җырлыйса килә дәртле гармун кигенә. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары, гармун телләренә сыйган халкымның бармуннары. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары, гармун телләренә сыйган халкымның бармуннары. Гармуннан бал-бал кыштай сайрата, кирәк булса маңландыра, елата да җырлата, җырлата да биятә дә, татар гармуннары, гармун телләренә сыйган халкымның бармуннары. Җырлата да биятә дә, татар гармуннары, гармун телләренә сыйган халкымның бармуннары. Озакламый Айзаны тыңлыйбыз. Әйе, менә Айза белән аның вокал укытучысы турында бер кызык хәлне сөйлисе килә. Айзага беренче клибын төшергән вакытта барлык катнашучыларның да ашыйсы килә башлый. Алар дигәндә карыйлар, монда борылып карасалар, анда Айза белән аның вокал укытучысы тыныч кына, кошып кына ашап утыралар икән. Клип төшереп бетергәч, барсы бергә утырып ашаганнар. Улыда юллар, сулыда юллар, юлларга кемнәр чыга. Таңда геге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыда. Таңда геге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыда. Геге китәргә ракларга, эзләрен яңгыр юар, кыз кыны саен чиле булып, авыл
Хәйруллина тырыш укучы. Аның класс җитәкчесе нә дигән бит? Менә шундый гадел, яхшы укытучылар булганда укыйсыгына килеп тора бит. Ә хәзер инде Милинаның TMTV Production белән бергә төшергән клибын карыйбыз. Кызлар, бұрынғы Грецияда математик укытучыларын калькулятор дип йөрткәннәр. Чөнки алар әлеге дәрестә саннарны кушарга, аларга, тапкырларга, бүләргә өйрәткәннәр. Кызык икән, киләсе йолдызыбызның яраткан укытучысы кем беләсезме? Лиана Гафиятуллина класс җитәкчесен бик ярата һәм хөрмәт итә. Кайдан гына булсам да, сине сагынам, сине яратам. Минем гүзәлем, Казаным, Казаным. Җитә урамнарда, көмештә як нур ята. Кичке Казан, күңелләрдә якты хисләр уята. Кайдан гына без
килсәк тә, уанып каршы алдың. Күпме яшьләр үз бәхетен синдә тапты, Казаным, Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Шанлы тарих үткәннәрен, ак бәхетләр көткәнен. Туган телем, иркә көнем, безгә бүләк киткәнем. Ямын биреп, нурын сибеп, яңаем түрендә. Сөюм бикем манарасын, көмеш нурда коена. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, Казаным. Кайдан гына без килсәк тә, уанып каршы алды. Күпме яшьләр үз бәхетен синдә тапты, Казаным, Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Сез язылдыгызмы? Язылыгыз дуслар, Instagram, ВКонтакте. Сайт һәм YouTube. Көтәбез сезне. Хәзер барлык катнашучыларны да тыңлап чыгабыз. Аннан иң кызыгы булачак. Җиңүчене билгелибез. Сирнең бала
Жаным серле жанлы қала, күңелем аңландыра. Киләсе йолдызыбыз Тимур Рәхимов. Тимур дәрестә күп сөйләшкәч, укытучысы гел әтисен мәктәпкә чакырта торган булган. Малайыгыз мине мишәргә әйләндереп бетерә инде дип шаяра икән ул. Ә хәзер Тимур күп сөйләшми. Әнә ничек матур җырлый. Инген мәле нурлы Казан, Салават күпереннән җиде төбәк, җиде төсен елын тау нәселеннән. Birden biri tatarımdan sayınırlıkka yasa. Men tarihla kul şerifle güzel Kazan kalası. İman nuru sibiledir, gökке ingen aylardan yaralgandır benim halkım, gılmi tırış janlardan. Birden biri tatarımdan sayınırlıkka yasa. Men tarihla kul şerifle güzel Kazan kalası. Ağuzata dostluk yeri, küp milletli merkezi. Akbarslı Tatarlı tan kaldıra şiir yüzün. Край мой родной, гордость моя, в сердце вечно нас хранят. Тысячу лет память живет, это все Казань моя. Birden biri tatarımdan sayınırlıkka yasa. Men tarihla kul şerifle güzel Kazan kalası. Güzel Kazan kalası. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса көчия сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез. Рәхмәт сезгә, укытучылар. Эшегездә уңышлар.
тагын бер кат сезне бәйрәмегез белән котлыйбыз. Ә безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән мин Чәчкә булдым. Мин Наилә Славина һәм мин Әминә Җәләева. Пока-пока!